Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Зифа Балакина урамында күптән көтелгән юл ремонты башланды. Эшләр кайчан тәмамланыр? Рус якташы халкына хәзер юлны кичеп чыгу тагын да кыенлашты. Бу нәрсә белән бәйле? Агач яфрагы кеше гаиләсе белән матур диләр. Зәй туган якны өйрәнү музеенда озак еллар бергә яшәгән гаилә парларын хөрмәтләделәр. Зифа Балакина урамында күптән көтелгән юл ремонты башланды. Бүгенге көндә шәһәр автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре иске япманы солдыралар һәм бордюрларны сүтә башлаганнар. Төп эшләр 16 майдан Ленин урамыннан алып Шевченко урамына кадәр башкарылачак. Ремонт эшләре вакытында хәрәкәт бер полоса буенча шикләнәчәк. Капиталь ремонт юл япмасын алыштыруны, җәяүләр зонасын, юл билгеләрен, шулай ук яңгыр сулары ага торган канализация коллекторларын урнаштыруны үз эченә алачак. Эшләрне ай ярым эчендә тәмамларга планлаштыралар. Рус якташы халкына хәзер юлны кичеп чыгу тагын да кыенлашты. Җәяүләр үтүенең берсендә полосаларны айырып торучы тимер койма урнаштырылган. Хәзер анда тар юл аша үтәргә кирәк. Аз хәрәкәтләнүче кешеләр өчен мондый мөмкинлек юк. Да, отбойника не было. Вы знаете, очень удобно было, понимаете? А сейчас его посередине поставили ни туда, ни сюда, если честно. Автодорожный урамындагы җәяүләр кичүе куркыныч югары булган урын. Биредә зәй һәм шаулыга таба хәрәкәт итүче машиналар йөри. Мало того, здесь люди ни с колясками не пройдут, никак. Понимаете, у нас там люди с многоквартирных домов, да, ездят на родник за водой. Как вот людям проезжать здесь? С коляской? Под мостом там тоже встречные машины. Очень плохо, пусть они обратно все это обдумают и поймут, где людям выезжать. Они все равно, если кто хочет, тот будет нарушать. Неудобно обходить приходится. Бу маршрут җәмәгать транспорты тукталышына да илтә, шуңа күрә җирле халык арасында популяр булып тора. Без әлеге үзгәрешләр турында комментарий сорадык. Теманың барлык нечкәлекләре турында безнең киләсе чыгарылышларда карый аласыз. Совет пионериясе варислары һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр инде. Беренчеләр хәрәкәте активистлары рәсми датаны 19 майны көтмичә агачлар утыртырга чыктылар. Музыка көллияте студентлары һәм экологлар буыннар бәйләнеше дигән кечкенә бакча булдырдылар. 20ләп кайын һәм триплоидлы усак үсентеләре уку йорты артында үз урыннарын таптылар. Соңгылары тиз үсүе белән айырылып тора һәм 5-7 елдан соң бу газонда зур агачлар күрергә мөмкин булачак. Әйдәгез, шәһәребез турында бергә кайгыртыйк ди активистлар үзләренең телеграм каналларында. ОПЕК үзәге 120дән артык гаиләгә социаль хезмәт күрсәтә. Тормыш авырлыклары белән очрашкан һәм имин гаиләләрне хокук саклау органнары күзәтчелегенә эләккән балалары берләштерә. Ел башыннан Әлмәттә 5 яшүсмер 18 җинаятьтә катнашкан. Әгәр ата-аналар балаларын тәрбияли алмаса, яшьләрне тәрбияләүгә социум алына. Как день в школе прошел? Лилия Паншинаның тәрбияләнүчесе 9-нчы сыйныф укучысы, ул вак хулиганлык кылган. Административ хокуклар бузу кодексында каралган 15 тәүлеклек кулга алыну урынына яшүсмер психологка йөри һәм опека үзәгендә профилактика үтә. В основном это административные статьи, небольшая кража. Там они могут найти какую-нибудь банковскую карточку, обналичить деньги. Это тоже уже является преступлением. Также вечернее время гуляет, поздно вечером. Лилия моңа кадәр Әлмәт урманчылыгында эшләгән, урманнарны һәм агачларны коткарган. Хәзер тормыш чәчәкләре белән эшли. Социаль эштә ул 1 елдан артык һәм бу вакытның яртысында җәмәгать тәрбиячесе һөнәрен үзләштерә. Шәһәр прокуратурасы мәгълүматлары буенча 4 ай эчендә 5 яшүсмер 18 җинаятьтә катнашкан. Әлмәттә иң популяр категорияләр тыелган мәддәләр сату һәм алдау. 2 очракта да потенциаль гаепләнүчегә гаебен раслаучы дистәләгән эпизодлар белдерелергә мөмкин. Беренчесендә барысы да ясалган закладкалар саныннан тора, икенчесендә зыян күрүчеләр санына бәйле. Узган ел опека үзәге аша 200дән артык гаилә үткән. На социальном обслуживании у нас состоит 122 семьи. За 2023 год снято 80 семей с положительной динамикой. Это говорит о том, что мы делаем свою работу.
Ознакайда халыкара гаилә көненә багышланган пар балдаклар дип исемләнгән бәйрәм чарасы узды. Анда район җитәкчелеге, үрнәк тату гаиләләр, иҗтимагый оешма вәкилләре катнашты. Гаилә елына багышлап үткәрелгән тантананы безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Тулырак Эльмира Шарифуллинда. Шәһәрнең гаилә паркында җыйналган ознакайларны район башлыгы Марсель Шәйдуллин сәламләп, һәрбер гаиләгә иминлек, тату, тигез тормыш теләде. Үзебезнең күп еллар бергә яшәгән гаиләбезне котлыйбыз. 40-ар, 50-шәр, 60-шар ел яшәгән бергә менә безнең апаларыбыз, абыйларыбыз. Алар инде безнең өчен үрнәк, яшьләребез өчен сезне чын күңелдән котлыйбыз, тәбрик итәбез. Тантана барышында 2024 елда туган 100нче баланы хөрмәтләделәр. Шулай ук юбилер гаиләләргә истәлек бүләкләре тапшырылды. Бүген җан рәхәтләнеп карап утырабыз, карыйбыз. Чөнки кешеләрнең йөзендә елмаю, кешеләрдә җитешлелек, тормыш җитешлеге. Һәм шулай кулларында эшләре бар, тотарга акчалары бар. Балалары да матур булып үсәләр. Һәм балаларына да үзләренә йөрергә бөтен шартлар тудырылган. Менә шунысы куандыра. Барыгызны да гаилә бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Матур гаиләләр корыгыз, тату, тигез, тыныч яшәгез, матур күп итеп балалар үстерегез. Бәхетле булыгыз. Бәйрәмдә Нечкәбил 2024 ана һәм гаилә матурлыгы республика бәйгесенең муниципаль этабы да узды. Гаилә елында Ознакайда төрле чаралар уздыру алга таба да дәвам итәчәк. Баулы районында Бөек Ватан сугышында катнашучы, җиңел атлетика буенча спорт мастеры Василий Матвеев истәлегенә узган Удмурт ташлысы Алексеевка җиңел атлетика марафоны төрле яшьтәге 100гә якын спортчыны җыйды. Традицион йөгереш ел сайын ветеран хөрмәтенә җиңү бәйрәме алдыннан үткәрелгән булган, ә ул вафат булганнан соң ярышлар аның истәлегенә оештырыла. Это человек был очень яркий сам по себе, воодушевленный стремлением победить. Җиңел атлетика марафоны Алексеевка авылыннан башланды. Чарада катнашучыларны Динамо җәмгыяте рәисе урынбасары Игорь Ключников сәламләде. Ул барлык катнашучыларга да уңышлар теләде. Ярышларда Баулы, шулай ук Туймазы һәм Октябрьский спортчылары катнашты. Марафон быел 29-нчы тапкыр уздырыла. Сегодняшний легкоатлетический забег памяти Василия Романовича Матвеева действительно играет важную роль в воспитании нынешнего поколения. Поскольку память о нем, которую сегодня мы чествуем, это по сути память посвящена всем ветеранам, и пришедшим с войны, и не пришедшим с войны, тем, кто продолжил свою трудовую миссию уже послевоенное время и в мирное время также прославляли нашу родину, нашу страну. Марафонның иң яшь катнашучысына 3 яшь, иң өлкәненә 68. Спортчыларның яшьләренә карап төрле дистанцияләрне үтәргә туры килә. Эстафета Алексеевка Удмурт ташлысы маршруты буенча уза. Катнашучыларны юл буе ЮХИДИ экипажы озата бара. Эстафета спортчыларга үз көчләрен күрсәтү өчен бик яхшы мөмкинлек. Җиңел атлетларны Алексеевка авылында хөкемдарлар һәм авыл халкы каршы алды. Җиңүчеләрне Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар стеласы янында бүләкләделәр. За первое место награждается Садиков Нияз. Агач яфрагы кеше гаиләсе белән матур диләр. Гаилә көнендә Зәй туган якны өйрәнү музеенда озак еллар бергә яшәгән гаилә парларын хөрмәтләделәр. Павловлар гаиләсе 50 ел бергә иңне-иңгә куеп матур гомер кичерә. Очраклыгына очрашу Нина белән Вениамин арасына мәхәббәт күпере сала. Когда на работу шли, увидели друг друга и познакомились. Это была любовь с первого взгляда? Да. Так вы прожили 50 лет? Да, прожили 50 лет. Ярты гасыр элек кебек үк туй көне, еллар сынавына бирешмәгән олы мәхәббәтнең, хөрмәт, ышанычның чагылышы булган матур алтын туйлары. Павловлар гаиләсе Зәй муниципаль районының мактаулы кешеләре китабында кулда куйдылар.
Шара кунаклары арасында тагын 4 гаилә пары, 45 ел бергә гомер иткән Мухановлар гаиләсе, 40 ел бергә булган Галяминскийлар һәм Сапоговлар һәм иң яшьләре 35 еллык гаилә стажы булган Пудовлар. Һәр гаилә мәхәббәт тарихын сөйләде һәм нык никахның төп сере белән уртаклашты. Терпение. Самое главное. Друг другу надо выступать надо, уважать надо. Юбилярлар районның мактаулы гаиләләре китабында имзаларын калдырдылар, аларга чәчәкләр һәм бүләкләр тапшырдылар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.